Сәлем дуслар! Кыш көне тюбингларда балалар да, олылар да бик рәхәтләнеп шуалар. Ләкин күңел ачканда куркынычсызлык чаралары турында да онытмаска кирәк. Бүген без нәкъ менә куркынычсызлык кагыйдәләре турында сөйләшәчәкбез. Безгә Казан шәһәре 21 номерлы сырхауханәсенең баш табиб урынбасары Зөһрә апа Гыйбадуллина кунакка килде. Исәнмесез, Зөһрә апа? Хәерле көннәр. Зөһрә апа, без барыбыз да яратыккан тюбинглар, ватрушкаларда шуу чыннан да сәламәтлек өчен бик куркынычмы? Әйе, җитди генә әйтсәк, бик куркыныч, ләкин алайда иң элек аның плюсларын әйтеп китик әле. Тюбингның төп өстенлекләренең берсе аның универсаль булуы. Мәсәлән, шулык балалар дисеңме, олылар дисеңме, аны уңай күрә, ни өчен дигәндә, чаңгыда шуган кебек, яисә сноубордта шуган кебек, шуган вакытта кирәк булган җитди генә тәҗрибә, махсус булган күнекмәләр кирәк булса, тюбингта шуган вакытта бернинди тәҗрибә дә күнекмә дә кирәк түгел. Шушы моментлар тюбингны халык өчен бик уңайлы, бик яратып, кышкы уен варианты итеп күрсәтә. Ләкин тискәре моментлары шактый күбрәк. Менә кайсысы куркынычрак? Безнең әти-әниләребез дә шуган гап-гади ышанамы, яисә без яраткан тюбинглармы? Тюбинг куркынычсызрак кебек бит. Төрле детальләре дә юк, шуа да төшә. Физика күзлегеннән караганда чана алдан беленгән туп-туры траектория буенча алга таба төшеп бара. Шул ук моментта аны гәүдә авышы белән яисә аяклар белән туктатып була. Икенче моментта аның тизлеген я тоткарлап, я тизәтергә мөмкин. Өченче моментта борылыш моментларында контрольдә тотып була. Тюбингның конструкциясын алсак, шул ук чанага һәм снегокатка караганда тюбингның эчендә бернинди авыр тимер-тимер ышлы детальләр юк. Ул җиңел, утырырга җайлы, йомшак һәм төрле түңгәкләрне амортизация белән үтәргә сәләтле. Һәм менә шушы моментлар нәкъ киресенчә аны тискәре уен чарасы иттереп билгели, чөнки таудан төшкән вакытта ул үз әйләнә тирәли әйләнеп бөтерелеп төшә һәм таудан төшкән вакытта бик зур тизлек җыя. Шушы тизлектә шул төшүче алдагы барган кешегә бәрелсә, яисә тирә-яктагы булган агач ботакларга бәрелсә, нәтиҗәсе мөгаен фаталь булмаса, бик начар булырга мөмкин. Аңладым, алайса чананы сайларга кирәк инде, шуганда таудан. Чана миңа калса кулайрак. Яхшы. Таудан төшкәндә чаналарны бер-берсенә тагып паровоз ясап төшәләр. Булай шуу ни кадәр куркыныч? Бу бик куркыныч, катгый рәвештә тыела, чөнки егылган кеше автомат рәвештә үз артыннан барган кешеләрне ияртергә мөмкин. Шуңа күрә бау белән бер-беренә бәйләнеп, кулга-кул тотышып төшәргә ярамый. Яхшы, аңладым. Менә балаларны чана шудан тыеп булмый бит инде. Ничек сакланырга? Тюбинглар яратучыларга нинди киңәшләр бирер идегез? Берникадәр кагыйдәләр үтәлсә, җәрәхәттән сакланырга мөмкин. Тауның авышлыгы 20 градустанда бигрәк булырга тиеш түгел. Икенче моментта ул улак формасында булырга тиеш. Бер каяда шу чыкмас өчен тюбингны. Һәм иң җитди моментлары аякка басып, тезләнеп, яисә аркага тулаем ятып, яисә йөз түбән ятып төшәргә ярамый. Шул ук моментта тагын ассызыклап үтәм, бер-береңә тагынып, кулга-кул тотышып төшәргә ярамый, сикерергә ярамый. Тагын бер моментта бик күп күргәнем бар, әти-әни кеше утырып, үз өстенә баласын утыртып куеп төшәләр. Бу катгый рәвештә тыела, чөнки кичкенә генә берәр түңгәк булса, тюбингның җиңел булуына карата тюбинг сикертмә ясый да, олы кеше сикереп китәргә мөмкин һәм бала егыла да, шул олы кеше баланың өстенә килеп төшәргә мөмкин. Бу бик каты җәрәхәтләргә китәргә мөмкин. Яхшы, аңлашылды. Кыш көне һава торышы белән бәйле имгәнүләрдән ничек сакланырга? Травматологлар еш кына кисәтеп тотсалар да, травмалар кызганычка каршы кимеми. Ләкин аларның киңәшләре буенча мәтәлгән вакытта тәнне ничек тә булса группалаштырып мәтәләргә тәкъдим итәләр. Шул вакытта егылган моменты бер мизгел ичендә була. Шушы мизгел ичендә берничек тә уйлап, ничек мәтәлим икән, ничек егылым икән, җәрәхәтсез генә дип булмый. Егылу моментта тагын бер әйтүемчә бер мизгелдә генә була. Күп кенә җәрәхәтләр безнең нинди җирләргә туры килә? Баш артына, терсәккә, кулның шушы җиренә һәм сыртка туры килә. Киңәшләрем шул булыр, бик уңайлы
кышкы аяк киеме кияргә, җиңел юка табанасы булырга тиеш түгел. Һәм биналарга якын килмәскә, чөнки кар төшү һәм боз төшү ихтималы бик зур. Яхшы, шундый файдалы киңәшләрегез өчен зур рәхмәт сезгә һәм бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исән имин булыгыз, сау булыгыз. Дуслар, Эш Оян ТВда тапшырулар дәвам итә. Бездән аерылмагыз.